Балачактан ук иҗатка тартылып яшәдем, иҗатка тартылып үстем дияргә була. Әмма бу китапка кергән шигырьләрнең күбесе әни булгач язылгандыр. Чөнки әни булу хатын-кыз тормышында аеруча мөһим вакыйгаларның берсе бит инде. Башкача дөньяга башка күзлектән карый башлыйсың, дөньяга бала күзлегеннән карап, аның тоемлавын күреп, менә шуны шигырь юлларына салып, иҗатымда чагылдырырга тырыштым. Токмач кисәргә өйрәтә әби, Шүрәү түгел сөйләтә әни. Мин кытыгымны тырнак шуткыры, Бөек рухны нәни языла. Җыр җырлыйбыз өйдә, Бабай гармунын тарта шул көйгә. Сөйли әбием әкият безгә. Тырыш хезмәткә өнди һәр эштә. Сөттән май ясап, чыгалган тычкан. Куйган максатын чынга ашырган һәр әкияте якын күңелгә, Тукай китабы киштә түрендә. Серле җәй, җәем шундый рәхәт миңа, Күбәләктән кабына. Кояшның җылы нурлары йөзләремә кагыла. Үзем генә сокланам мин чәчәкләрнең төсенә. Беләсез, Фикргә кайткач, алар никтер тишенә. Шушы залны тутырып татарча сөйли торган балалар килүе үзе безнең йөрәкләргә саранмай булып ята. Чөнки менә алар инде бик тырышып, матур иттереп бүген шигырьләр укыдылар, берсе артыннан берсе. Әлбәттә инде, әз-мәз шунда әйтеп тә тордылар апалары, ләкин бу төзәтелергә буламы? Һәм мин шатланам шуңа, чөнки менә шундый балалар булганда, әле безнең киләчәктә татар телебез тагы да камилләшер, татар телебез тагы да яңгырар. Чөнки менә күрәсез, Алина мисалында әйтеп китәсем килә, Алина ул чыннан да бер бәхетле бала булып тугандыр дип әйтәсем килә, чөнки Ул беренчедән инде Аллаһы Тәгалә аны бик матур иттереп яз вакытларында дөньяга китергән. Икенчедән, аның инде әнисе бик тырышып Әлминаны укыткан. Ул татар-төрек гимназиясендә белем алган бит инде. Бу менә бер буынга гына тәтегән әйбер дигән сыман. Чөнки ул лицейлар хәзер Юк бит инде, бер бүгеннән генә калды. Менә шулай итеп, иң инде аның бәхетле чоры хәзерге чор дип әйтәсем килә, чөнки ул берсе артыннан берсе китапларын чыгарып килә. Мин аның инде беренче китабын бик җентекләп карый алмадым, юкса бугай. Менә бу кулымдагы китап Көзге яфраклар чагында дигән китабы аның Әлмәттә Рухият фондында чыккачтын без ихластан шатландык, чөнки менә безгә алмашка килә икән әле шушындый бик үзенчәлекле шагыйрәләр һәм килә икән әле безнең менә шушындый әдәбиятыбызны баетарлык кешеләр дип. Чөнки Диеп апам чирли. Бигрәк моңсу өебездә. Уттай яна бөтен тәне. Табиб килде бүген безгә. Даруларны вакытында кушты аңа эчерергә. Борчымаска, уйнатмаска, гел ярамый йөгерергә. Кулларын кулыма алып, әкиятләр мин сөйләдем. Аю булып, төлке булып, таныш җырлар да көйләдем. Лола дигән курчагын да яратса да миңа бирде. Тик апамнан башка минем уен кызык түгел инде. Кайгырдым мин, аңа таба этеп куйдым Лолаларны. Апамнан да кадерлерәк якын кеше була аламы? И күңелсез апам синсез, бик яратам, терел, дидем, чәчләреннән сыйпый-сыйпый, үлән чәе ясап бирдем.